Kış fasalının neg urtası, bizning tüzüşçilerini kışkı salkınlarda, korboranlarda korkutmay. Neg jey oyundağı sıman küşle texnika tunjir kotlamın oktara tüzülüş meydanında iş koynay. Dünya Künçügüş mikrorayonda tüzülüp kilüşü 260 urunga iseplengen yona bağlar bakşası negizinde de beton yapmasalarga ezirlik işleri bara. 20 kişiden turgan brigada 6 biremlik texnika işli biride. Әлеге bağlar bakşasını aşı vakitte da bilgili. Ol 20 Ağustos'ta sınav olmasqa тиеш. Biz қазіргі уақытта жерні тегізлеп, бетон соларға әзірлейбіз. Шунан соң бетон, тело бетона деп айтабыз енді жылытыла электричество белән. Шунан соң фундаментларга кірішәбіз. Фундаментлар тоже жылытылачак. Шунан соң уже 3 катлам блоклардан торган ленточный фундамент деп әйтәләр инде. Шуны салачакбыз. Февраль айларында бетергә тиеш бу эшләр. Шунан соң беренче этажга кирешип, беренче этажда кирпичный кладка ясый башлыйбыз инде. Нурлат төзелешләр шәһәре соңгы елларда бер-бер артлы калкып чыккан трак комплекслар, административ биналар моның ачык мисалы булып тора. Илдә икътисади тутырыксызлык булуга да карамастан, бу елда төзүчеләребезгә йөкләнгән бурычлар шактый, чөнки планлаштырылган эшләр байтак. 260 урынга безнең иң зур төзелешләрнең берсе булып санала инде ул. Аның сметной стоимости где-то 150 миллион. İkinci zor teziliş indi bizning ikinci yangi baştan teziliş deb aytaylik indi ul bizning Qarqarada klub MFC deymiz indi biz mnogofunksional center klub. Anda bugün teziliş var, aның bugün klubның fundamenты әзер, bugün kladka эшләре бар. Иң зур тезилешләрдән менә шуларны атыйбыз инде. Bu yıl şehirde küp fatırlı yurtlarga kapita remont ütkәрү işi de devam ettiriləcek. 15 мына квартира дом капремонтка кирде бу ел. Шуларның 10-сында кырышлар алыштырыла полностью. 5-си алар тик ниләр переходящий объектлар, кайсында отопление, кайсында канализация, мына шундый 5 дом безнең. Тагын инде без нефтяниклар аша кергән нефтяниклар аша бирелгән акчадан tağın 10 kırış buna kvartirni domlarının tübesini yağıp bitirdik. Bugün indi kaldı 2 domuna bizden yağıp bitmegen. Bugün bugün irtege biz anı işin bitirip açıtatsi terge tiyiş indi. Tatnefit karşında tağın bizden programı 100 milyonga karalgan idi. Tatnefitke yazılgan pisma bizden doполнительный ikinci tranş akşa tağın Tatnefitten kitemiz. İkinci tranş tağın küpmü bulgan конкретно әйтәлмибез, көтәбез тагын 25 миллион. Менә алдан бирелгән кебек тагын 10-12 домны тагын безнең түбәләрен крышаларын алыштырырга. Общий инде безнең шәһәр буенча тагын теге 9 катлы крыша дибез бит инде. Менә шул 9 катлы крышага әйләндереп бетергә тагын 80ләп домыбыз бар. Менә каян инде безнең халыктан безнең шул домнарда торучы кешеләрдән kübrek жалобы килә торган кешеләрдән, менә тагын безнең шундый шәһәр буенча 80ләп менә квартирный домнар кала. Менә шуларны киләчәк бер 2-3 елда 9 катлы крышага әйләндереп бетерергә дигән планнарыбыз бар. Мәктәпләргә капиталь ремонт үткәрү республика программасы да гамәлдә. Әлеге уңайдан 2 авыл һәм шәһәрнең бер мәктәбенә яңа сулыш өрелер дип көтелә. Бу мәктәпләрдә капиталь төзекләндерү үткәреләчәк. Мөмкиндә инде менә ремонт эшләре башланды. Бу безнең ФОМа мәктәбе ремонтлана 8 миллионнан күбрәк суммада. Анда түбә алыштыру эше бара. Һәм тәрәзәләрне менә кышкы каникул вакытларында тәрәзә рамнарын полностью алыштырдылар. Бүгенге көндә инде түбә эшләре бара. Бу эшләрне инде барлык объектларда да менә кышын, язгы безнең яңгырларга кадәр бетерергә тиешләр. Башларга тора икенче мәктәп, шәһәрнең икенче мәктәбенең капиталь ремонт. Анда шулай башлаячаклар эшне тәрәзәләрне алыштырудан. Инде алар берәмләп дигәнчә әйтергә кирәк, класслап, секциялап, балалар булмаган бүлмәләрдән, кабинетлардан алыштыра башлаячаклар. Һәм кышкы вакытта инде безнең менә бу январь-февраль айларында түбә эшләрен алыштырып бетерү планда тора. Бүгенге көндә инде менә аның бөтен әйтергә кирәк документларын хәл өстендә эшлиләр. Ул вопрослар хәл ителеп беткәч, анда безнең эшләр тоже башланып китәчәк. Шулай ук эшләр башланып китәргә тора менә бүген иртәгә безнең
Кылбай Мараса мәктәбендә. Анда безнең тоже 8 миллионнан югары суммада капиталь ремонт булачак. Инде шушылай тоже башка мәктәпләрдә кебек эшләнәчәк 8 позициядә безнең капиталь ремонт программасына кертелгән. Бу эшләр барысы да эшләнәчәк. Анда да шушылай инде беренче шаратта безнең тәрәзә блокларын алыштыру һәм түбәне алыштыру. Бу эшләрне барысы да җәйге вакытка кадәр эшләрне бетәргә тиеш. Һәм барлык менә бу эш объектта да ремонтлар инде тәмамланырга тиеш булачак инде безнең августның 25-нә. Шулай ук ремонт эшләре балалар бакчаларында да башкарылачак. Бүгенге көндә безнең район бюджетыннан алып барыла ремонт. Бу Югары Нурлат та безнең элек урта мәктәп иде. Менә шушы урта мәктәпнең бинасы ябылганнан соң шушы бинаны ремонтлау эше алып барыла. Безнең Югары Нуратта 17-нче садик дип атала инде безнең 17-нче садик. Менә шушы балалар бакчасын без иске бинадан ремонт тәмамланганнан соң язын шушы мәктәпнең капиталь ремонт алынган мәктәп бинасына күчерү булачак. Менә шушы анда да капиталь ремонт эше алып барыла. Башка объектларда инде безнең бүгенге көндә мин әле әйтә алмыйм. Капиталь ремонт булады барысында да булачак инде безнең елдагыча текущий ремонт дип атыйбыз аны. Анда ремонтлар башкарылачак. Район мәгариф бүлеге җитәкчесе Ленар Мәнәпов белдергәнчә, районда сабыйларны балалар бакчаларына урнаштыру буенча зур чиратлар юк. Бу микрорайонда күпчелек яшь гаиләләр яшәвен исәпкә алганда, мондый балалар бакчасының кирәклеге бәхәссез. Төзүчеләребезнең чираттагы бүлеге бу микрорайонда яшәүче сабыйлар өчен зур сөенеч булачак.